Кичке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Парламентта бюджет карадылар. Обсуждаем представленный бюджет. Так, пожалуйста, по сути дела. Төп финанс документны ничек кабул итүне Фәрүзә Мәҗитова күрде. Халыктан зар табибларга бурыч. Акчалыга хит бүген, акчасызга кәкрәйеп катсак да юк иде. Акыллылар киләсе елга максатлар билгели. Медицина тармагының авырткан яклары турында Рәмзилә Гафиятуллина. Казанда 500 автобус йөртүче җитешмәй. Зарплатларын тагын да күтәрергә мөмкинчелегебез юк. Ни өчен лаеклы хезмәт хакы да үзенә җәлеп итмәй? Проблеманы Руслан Судинов өйрәнде. Россиядә җитештерелгән автомобиль дөнья тирәли сәяхәт итә аламы? Бүтән җирдә халык яшәй биреп. Дөнья тирәли сәяхәт иткән машинада Илдар Сафиуллин да утырып карады. Үзәктә кеше һәм аның тормыш дәрәҗәсен яхшырту республиканың дәүләт программаларда илкүләм проектларда шуңа юнәлтелгән. Бүген дәүләт советының чираттагы сессиясендә депутатлар киләсе 3 елга бюджет проектын беренче укылышта ук кабул итте. Зур чыгымнар социаль өлкәгә тотыла, кытлык узган елдагыдан кимрәк. Төп финанс документны ничек кабул итүләрен Фәрүзә Мәҗитова күзәтте. Бу кара портфельләрдә Татарстан бюджеты һәр берсенә 4000 биттән торган проект сыйган. Сессия алдыннан аны һәр депутатка тапшырдылар. Уважаемые депутаты, доброе утро всем. Илдә икътисад үсеше, республикада җитештерү предприятиеләренең сафка басуы, салымнар һәм илкүләм проектлар, керем чыганаклары, бюджет шуннан хасил була. В настоящее время правительством Республики Татарстан хөкүмәте илкүләм проектларның 48 төбәк программасын раслады. Бүгенге көнгә 523 дәүләт килешүе төзелгән. Бу гомуми хисапның 94%. Балалар бакчалары, мәктәпләр төзү, дәүләт заказына җиһаз сатып алу график буенча бара. Казнаның чыгым өлеше социаль тармакларга тотылачак, ди финанс министры. Бу мәгариф, сәламәтлек саклау, юллар, хезмәт хакы. Чыгым бу елда керемнән күп. Кытлык 3 миллиардка җитә. Депутатлар аны ничек каплау белән кызыксынды. Покрытие дефицита какие предполагается? Это остатки на начало года. Финансларны бүлгәндә зал кызды. Коммунистлар сәламәтлек саклауга акчаны күбрәк сорый. Наши больные ездят в Оренбург, что мы не сможем создать прекрасный онкологический центр, прекрасные больницы, поликлиники. Говорит, надо, это естественно, но предложение по увеличению доходов в республиканский бюджет практически не поступало. Ни в одном комитете, ни на одном совещании зональном. Көпчелек депутатлар проектны яклап тавыш бирде. Решение принимается. Спасибо большое. Бюджет минемчә эффектив, һәм аны бит инде негатив яктан карасаң, төрле якларны эзләп була. Акча беркайчан да җитми, программалар зур, эшләргә кирәк, эшләсәк акча да табылыр. Кызыксынучылар бюджет проекты белән интернетта дәүләт сайты сайтына кирип таныша ала. Хәзер документны 2 һәм 3 укылышларга әзерлиләр. Түзәтмәләр һәм өстәмәләр 3 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге сессиядә Татарстанда ел башыннан барган шүп реформасы турында да сөйләштеләр. Төзелеш һәм экология министрлары депутатлар алдында эш барышы турында хисап тотты. Төп проблема оешмаларның төбәк операторлары белән шүп тегү өчен килешү төзергә теләмәве. Алар майданга карап түгел, шүп күләме буенча түләү яклы мәсьәләләр күп. Ике төбәк операторының эшен киләсе елга бәяләячәкләр, яңа тарифларны да яңа елдан соң карарга җыйналар. Следующий этап повторю. Киләсе елга төбәк операторларына тарифларны якларга быелга караганда кыенрак булачак, чөнки моңарчы эш башы гына иде, хәзер күпме түккәнне, күпмесен эшкәртүгә биргәнне күрсәтергә тиеш була. Тариф комитетын җиңел генә үтә алмаячаклар. Казан янында шүп яндыру заводы төзү мәсьәләсенә аерым тукталдылар. Анда иң заманча технологияләр кулланылачак. Заводны төзүмәүне халыкара бәйсез экспертиза нәтиҗәсе хәл итәчәк. Аны президент Рөстәм Миңнеханов уздырырга тәкъдим иткән иде. Анализ используемых. Заводны төзегәндәге кулланылачак технологияләр газ чистарту системасы зарарлы матдәләрне вакытында күреп алырга мөмкинлек бирә. Экология нормаларына туры килә торган проект. Шүп мәсьәләсен караганда коммунистлар фракциясе җитәкчесе Хафиз Миргалимов сүз бирмәделәр дип утырыш залыннан чыгып ук китте.
Әбіз дәвам итәбез. Татарстанда қора будайға қытлық юк бәясе де артмайышақ. Бұл хоқта бүгін Татарстанның ауыл хуҗалыгы министрлыгында білдірділер. Эш шунда Россияның азык-түлек товарлары җитештерүчеләр берлеге Дмитрий Востриков илдә қора будай бәясе артачак дип белдергән иде. Мына ул қора будай майданнарының кимүе белән аңлатты. Әмма бу яңалык Татарстанга кагылмый. Республика ярминкәләрендә қора будайның 1 килограммы 30 сумнан сатыла. Быел республика кырларыннан 27 мең тоннага якын қора бөртек җыелган. В России и уменьшение площадей произошло. Россия буенча койдадыр чыннан да чәчү мәйданында кимеде, койдадыр уңыш начаррак. Шуңа бәлки ниндидер кытлык булыр, тик безнең республикага кагылмый. Ярминкәләрдә шул ук бер бәя һәм ул артмаячак та. Ашыгыш ярдәмне тизләтергә, чиратны киметергә һәм халыкның гомерен узынайтырга республиканың сәламәтлек саклау министрлыгында бүген киләсе елга бурычларны билгеләделәр. Халыктан килгән моң-зарларны исәпкә алып, 20 максаттан торган исемлектә төзегәннәр. Аларның кайсылары әһәмиятлерәк икәнен, хәзер җәмәгатьчелек хәл итәчәк, ни рәвешле икәнен Рәмзилә Гафиятуллина аңлатыр. Күз карасы кебек кадерле белгеч диләр аның турында Сырхауханада офтальмологларга кытлык. Безнең күз табибы участокта берәү генә, шуңа күрә чиратларда булырга мөмкин. Республика табиблар белән 82% тәэмин ителгән, киләсе елга бу күрсәткечне күтәрү бурычы тора. Есть определенные потребности. Участок терапевтлары, педиатрлар, кайбер тор белгечлектәге табиблар җитми. Проблеманы шешәргә авыл табибы программасы булышыр дип өметләнәләр. Ә белгечләр җитмәгән җирлекләргә күчмә Сырхауханалар кайтачак. Мобильных поликлиникалар барлыкка килде. Хәзер бөтен республикада безнең 4 шундый мобильный комплекс эшли. Быел алар 10 мең кешегә хезмәт күрсәтсә, киләсе елга бу күрсәткечне 2-3 тапкыр арттырырга исәп. Ярдәм соңармаса, вакытсыз дөнья куючыларда кимер иде дигән өмет бар. Иң еш таралган сәбәпләр йөрәк һәм яман шиш авырулары. Әлбәттә, зур онкологик центр төзелә. Андары Чаллыда төзелә. Безнең район больницаларда кабинетлар, врачлар, онкологлар була. Табибка эләгүне җиңеләйтү өчен электрон чиратларны киңрәк җәелдергә уйлыйлар. Әмма электрон чират турында да фикерләр төрләп, табибларга бу рәвешле язылу бер яктан уңайлы булса да, икенче яктан язылып та килми калучылар күп. Нәтиҗәдә кайбер белгечләргә айлар буе эләгеп булмый. У нас люди разные. Кешедә интернет булмаска да мөмкин, шуңа табибка телефон аша язылу мөмкинлеген дә калдырырга кирәк. Максатлар исемлегендә сыйфатны күтәрү турында да әйтелгән. Әлегә ни кызганыч, халыктан зарлар күп килә. Россиядә медицина юк, бетте все. Акчалыга хит бүген. Акчасызга кәкрәйеп капсаң да юк иде. Врачлар йетмәй, көтәбез, ничего, анары чакралар. Мин канагат. Канагатлар санын 76%-ка җиткерергә телиләр. Моның өчен ашыгыч ярдәмне дә тизәйтәсе, чиратларны да киметәсе бар. Сәламәтлек саклау тармагын давалауга сез дә өлеш кертә аласыз. Моның өчен дәүләт хезмәтләре порталында теге яки бу максат өчен тавыш бирергә генә кирәк. Исемлекне интернетка бу атна дәвамында эләргә тиешләр. Рәмзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанга дуңгыз гриппы әйләнеп кайтырга мөмкин. Аннан ничек сакланырга? Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. 61 миллион сум акча тотып ремонтланган балалар бакчасы ачылмаган. Ни өчен сузалар? Алабуга районының Костенеев авылы халкы шул сорау белән халык фронтына мөрәҗәгать итә. Алар балаларын монда узган елык йөртергә тиеш булалар. Бюджеттан өстәмә 4 миллион сум акча да бүленә. Тоткарлыкның сәбәбе нидә соң? Ул кайчан ачылачак? Бу хакта тулырак Рония Абдрахманова. Здесь, значит, добавлены Махсус кул юу урыннары булдырылган, ишекләр киңәйтелә, җитешсезлекләр төзәтелә. Бу бакчадагы барлык ремонт эшләре өчен 60 миллион сумнан артык акча тотылган. Әмма инде 2 елдан бирле халык монда балаларын йөртә алмый. Ярдәм сорап Гомумроссия халык фронтына чыгалар. По просьбе жителей. Безгә авыл халкы мөрәҗәгать итте. Балалар бар, йөртергә бакча юк диләр. Аны инде 2 ел элек кулланышка тапшырырга тиеш булганнар. Вәзгыятькә ачыклык кертер өчен халык фронты вәкилләре урынга бара. Сәбәп янгын күзәтү федераль хезмәтенең объектны кабул итмәвендә булган. Претензии со стороны Янгын күзәтү идарәсе ишекләрне киңәйтергә кушты. Иң мөһиме, янгын гидрантларын вакытында урнаштырып өлгермәгән идек. Су тутыра торган савыт та куелмаган, аны урнаштырып та өлгерә алмадык. Хәзер барысы да бар, кабул ителде. Димәк, тиздән бакча ачылырга тиеш. Выяснилось, что бакчаны 1 ноябрьдә ачарга җыеналар. Җитешсезлекләр төзәтелгән, бакча барлык таләпләргә туры килә. Моннан тыш халык фронты белгечләре хисап палатасына да мөрәҗәгать иткән, акчаларның нәрсәгә сарыф ителгәнен һәм җитешсезлекләрне төзәтү өчен ник өстәмә сумма кирәк булуы хакында сораганнар. Алабуга телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы.
Татарстан прокуратурасы үз карарын үтәтүне җитди контрольгә алар. Алар безнең сюжеттан соң шундый фикергә килгән. Сүз Тукай районының Калмаш авылындагы 3 катлы йорт проблемасы турында бара. Узган атнада бу хакта сюжет эшләдек. Җирле халык йорт түбәсеннән су үтә, капиталь ремонты булганы юк дип мөрәҗәгать иткән иде. Ул вакытта идарәче оешма белән элемтәгә кирип булмады. Прокуратура аларга әле август айында ук җитешсезлекләрне төзәтергә кушкан була, тик нәтиҗәсе булмый. Республика прокуратурасы карарны үтәтүне Чаллы прокуратурасына контрольгә алырга кушты. Әзер диделәр. Татарстанның транспорт министрлыгы Түбән Кама һәм Чаллыдагы яңа һәм төзекләндерелгән юлларны файдалануга тапшырды. Әйтик, Түбән Каманың җиңүгә 30 ел урамында 600 метрдан артык яңа асфальт җәелгән. Аны куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар федераль программасы кысаларында эшләгәннәр. Чаллыда да капиталь төзекләндерүдән соң иске Сарман урама юлларын кабул иттеләр. Ул хәзер 4 полосалы җәяүләр куркынычсызлыгы өчен янәшәдә генә 2 метр киңлектә тротуарда җәелгән. Ремонт вакытына кадәр бу юлның киңлеге 7 метр гына булу сәбәпле, кич белән иртәнге вакытларда юлда һәр вакыт уңайсызлыклар була, бүкеләр хасил була иде. Хәзерге көндә ремонтлау хисабына юлның киңлеге 18 метрга кадәр артты. Шәһәрдә без общей сложности 32 домның ишегалларын ясадык полностью. Бу тротуарларны асфальттеттек, жоллар. Казанда 500 автобус йөртүче җитмәй. Шунлыктан көн сайын йөзләгән техника паркларда кала. 2020 елдан федераль канун гамәлгә керәчәк. Әйтик, моңа кадәр машина йөртүчеләр өстәмә түләүгә килешеп күбрәк эшләсә, яңа кагыйдә буенча бу бөтенләй мөмкин булмаячак. Әлеге шартларда ничек эшләргә җыйналар соң? Теманы Руслан Хөснетдинов дәвам итә. Светлана Ярулинага күненә берничә мәртәбә 63-нче маршрутта йөрергә туры килә. Левченко бистәсеннән оныгын мәктәпкә алып килә. Тукталышта басып торганны санасаң, көн түгел, ай җыелыр иде ди. Зак көтеп торабыз. Зак 40 минут. Пассажирлар автобусларның аз булуына һәм озак килмәвенә зарланса, автобус йөртүчеләр моны тыгыз графикка сылтый. 14-15 часов рабочей смены длить. Тяжелая работа и план высокий. Казанның 4-нче автотранспорт предприятиесендә төзелешкән әлеге автобуслар барысы да төзек һәм алар вакытында техосмотр уза. Ләкин ни өчен алар рейска чыкмаган дисезме? Эш шунда, автобус йөртүчеләр җитешмәй. Әлеге оешмада гына 100, Казан буенча 500 автобус йөртүче кирәк. Кадрлар кытлыгын хезмәт хакы азлыктан күрәләр. Кондукторларның хезмәт хакы 31 мең, водительләрнең 57 мең. Шуңа да карамастан, водительләр һәм кондукторлар җитмәй. Аларның зарплатларын тагында күтәрергә мөмкинчелегебез юк, финанс мөмкинчекләребез юк. Халык ташучылар киләсе елдан әлеге проблема тагында кискенләшергә мөмкин дип шаңсуга. Водитель выезжает в 5 утра. Хәзер машина йөртүче иртәнге 5-тә эшкә чыга һәм паркка кичке 10 белән 11 арасында гына кайта. Әлбәттә төшкә ашка бүленеп ял итә ала. Икенче көнгә ял каралган. Яңа карар үз көченә кергәч, мондый эш графика законны бозу булып саналачак. Федераль канун буенча тахограф табылырга тиеш. Моңа кадәр автобус йөртүчеләр өстәмә түләүгә килешеп, күбрәк эшләсә, яңа кагыйдә буенча көн дәвамында 8 сәгатьтән дә артык рульдә утырырга рөхсәт булмый. Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Красноярский фаҗигase Татарстанда кабатлана алмый. Ростехнадзорның Идел буе идарәсе республикада гидротехник корылмаларының хәлен уртача бәяли. Бу хакта алар безнең каналга да белдерде. Шул ук вакытта проблемалы урыннарда шактый. Әйтик, Түбән Кама дамбасы авылларда исә плотиналарны карап торырга кешеләр җитми икән. Республика дамбалары ни хәлдә булуын Айзат Шаймарданов күрде. Түбән Кама дамбасы Татарстандагы иң куркыныч дамба. Урыны белән җимерелә башлаган 2 метрга түбәнәйгән урыннары бар. Әгәр ул китсә, бер юлы 3 авыл балалар лагере, 60 мең участоклы бакчачылык ширкәте һәм Түбән Кама нефтехимның насослары су астында калачак. Красноключинская дамба была... Бу дамба узган гасырның 80-нче елларында салына. Бүген ул авария хәлендә, анда зур реконструкция эшләргә кирәк. 12 километрлы дамбаны ныгытыр өчен 800 миллион сум акча таләп ителә. Республика Татарстан. Татарстан Красный Ключ дамбасына 79 миллион сум акча бүлде. Хәзерге вакытта федераль бюджеттан финанс алу буенча проектны яклау бара. Беренче эш киләсе елда 150 метр мәйданда башланачак. Красноярскидагы хәлдән соң Росприроднадзор Россиянең барлык дамбаларын тикшерә башлый. Татарстандагы идарәдә әлегә бу эшкә керешмәгәннәр. Красноярский вакыйгалары бездә була аламы?
Булмастыр билем. Ростехнадзорда хафаланмаска чакыралар, нәгала республикадагы буа дамбаларының хәлен күзәтеп бара. Хәзер бездә 800-дән артык корылма бар. Проблемалары да җитәрлек. Бүгенге көндә 500-гә якын платина үтәргә тиеш декларационный тикшерүне. Хәзерге көндә, бүгенге көндә 86 үтте. Бездә 400-дән артык тегене ГТС үтәлмәде. Авылларда хәзер зур проблема персонал җитми. Күзәтеп карап тора. Узган ел Балык Бистәсе районында буа җимерелеп, түбән һәм югары тимерлек авылларын аерып торучы күперне агызган иде. Сәбәбе бер торба балык белән тыгылган, шунлыктан су китмәгән. Бу Биектау районының Салавцова авылы биелгән су инде электр баганаларын да басып киткән. Әлеге платинаны Ростехнадзор белгечләре әле ярты ел элек тикшергән була, ул вакытта су үтә торган юл берникадәр тыгыла, аннан соң аны чистарталар. Ләкин биредә кабат менә шушындай зур бүрәнәләр, агач кисәкләре, шуның белән бер рәттән вак, кичкенә чүпләр дә җыела башлаган. Әгәр дә су юлы тыгыла икән, димәк ул юлга ахыр чиктә исә авылны да басачак дигән сүз. Экология министрлыгында әйтүләренчә, быел буа дамба яннарын ныгыту һәм чистарту эшенә ярты миллиард сум акча тотылган. В этом году без быел 18 гидротехник корылмада капиталь төзекләндерү эшләре алып барабыз. Киләсе елда 2 зур проект Лаиш районы субайларын ныгыту һәм Түбән Кама дамбасын эшләячәкбез. Быел Яшел Үзән районында 2 зур гидротехник корылма ремонтланан Нурлат, Улыхадяш авылларында язын платиналар акса, зыян 100 миллион сумнан артып китәр иде ди экологлар. Ләкин бу проблема хәл ителде. Айза Шаймарданов, Алия Сабирова, Ринат Сафин, Вадим Илларионов, Татарстан, Яңа Гасыр каналы. Чит илләр белән танышу өчен алар самолетка да, поездга да утырмый, машинада җилдерәләр һәм әле ниндиендә бит Буханкада дөнья тирәли сәяхәт итәләр. Россиядән 3 сәяхәтче 2 ел дигәндә 90 мең чакрым юл уза. Бу җир шарын 2 тапкыр урауга тиң. Дөнья гизеп кайтучылар белән исә Илдар Софилин аралашты. Эш беткәч уйнарга ярый дигәндә ерак юлдан кайткач кычкырып җырларга да була. Рөстәм Казанбаевның фамилиясе очраклы түгел, ул башкала егете, консерватория тәмамлаган музыка белгече. Әлеге машина белән Рио-де-Жанейрога барып җиткәч шатлыктан моңлы көй сузып җибәргән. Сәфәрдә милләттәшләр очрагач күңелгә аеруча рәхәт. Бүтән җирдә халык яшәй берек яшәй. Гадәттә күп йөргән, озын юллар узган машина турында сөйләгән вакытта әлеге техника күпне күргән дияргә яраталар. Ә менә әлеге машинага күпне күргән дигән сүзләр чын мәгънәсендә туры килеп тора. Чөнки ул дөнья тирәли әйләнеп чыккан. 2016 елда заводтан чыккач ук аны махсус бер нәрсәдә әзерләмичә озын юлга чыгып киткәннәр. Кондиционерда уңайлыклар да юк. Шулай да 2017 елның июлендә сәфәргә кузгалалар. Европа, Азия, Африка, Америка гомумән 61 илдә булалар. Тау сазлыкларны кичәргә туры килә. Ә иң истә калганы Конгода хәрбиләргә ярдәм итү. Центральное правительство разместило армию. Тулысынча коралланган хәрбиләр юл читенә тезелеп баскан. Африка ниндзялар дип аталучы бандаларга каршы көрәшүләр икән. Без аларны машина белән бер посттан икенчесенә алып бардык. Күңелсез хәлгә юлыкмас өчен бар тик тәүлекнең якты вакытында хәрәкәт иткәннәр, төнлә ял. Күп чиракта Путин сурәте төшерелгән календарь ярдәм иткән. Спрашивать, досматривать. Безне Африкада 1000-гә якын урында тәртип сакчылары туктатты. Юлга чыкканда мин менә шундый кечкенә календарьлар ясаткан идем. Бер постта шуны күрсәттем дә шунда ук мөнәсәбәт яхшырды. Иң матур урыннар үзебездә, юлларның яхшысы Европада ди сәяхәтчеләр. Кунакчыл Казанда ел иткәннән соң алар Мәскәүгә кузгала. Илдар Софиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов театральное Приволжье проектын хуплап Инстаграмына видеоролик урнаштырды. Безнекеләр өчен җан атачакбыз уңышлар дигән ул язма астында. Бу яшь театр коллективлары конкурсында 480 студиядән 7000-нән артык бала катнашырга теләк белдергән. Республикадан 2 спектакль тәкъдим ителә. Чаллы укучыларының Жил-был пёс һәм Казан дәүләт мәдәният университеты студентларының парковка әсәрләре. Иң яхшылары аяк рында чыккана. Тамашачы күңеленә хыял дөньясы аша юл салалар. Кәрим Тинчурин театрында бүген премьера «Хыялыйлар» спектакле әсәренә сәхнәгә махсус чакыртылган яшь режиссер куя. Лирик комедия нәрсә белән үзенчәлекле тулырак алдагы материалда.
Премьер алдынан сынға әзірлік минутлары Айдар Фәтрахманов күнігулер ясап тауышын кили, монологларын қабатлый. Егіт театр дәлі 4-ші сезонгына дулқынлануын яшірмей. Спектакльда ол Сәлим ролінде. Сәлим кіші булырға қиылына. Бұл тұрмышта әлі ол тұрмыш юлыңына башлап ята. Әміне қиялы Ғиззәт ролін башқарған Татарстанның халық артисті Зөфәр Харисов өз ролін бик яратқан. Персонажының тұрмыш фәлсәфәсін хуплымды артист. Қиял бит ол үміт, ол бит кішіні яшата тұрған әйбір. Кіші бит қиялланмаса, нәрсәгәдер ашқынмаса, алған индидер, мақсатлар қоймаса, кіші яшәмей деген сөз. Яратмаса, яратып яшау керек. Әсәр хыялый карт Ғиззәт бабай һәм аның җәмәгате Шәрифә карчык тормышын сүрәтли. Барда әйбәт кебек, ләкин алар бер-берсен күп еллар үткән булса да аңламыйлар. Спектакль дулкынландыргыч һәм шул ук вакытта көлкеле вакыйгаларның оста бирелеше белән җәлеп итә. Тамашачыны хыял дөньясына алып китә. Хыялыйны сәхнәгә яшь режиссер Илшат Мухиддинов куя. Башкортстаннан ул махсус килә. Я не считаю, что он учит мечтать. Бу спектакль хыялланырга өйрәтми дип уйлыйм. Минем әлеге әсәр белән хыялланырга никадәр күңелле һәм файдалы икәнен күрсәтәсем килде. Хыяллана белгән кешеләр дөньяны яулый ала, башка кешеләрне нәкъ алар үзгәртергә сәләтле. Хыял, өмет һәм мәхәббәт спектакль әнә шундый хисләр белән сугарылган. Ә финалы көтелмәгән булачак диләр. Динә Хисамдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казан урамын бүген кешедән дә бик курчаклар басып алды. ЮХИДИ хезмәткәрләренә юлны ябарга ук туры килә. Мондый хәл башкалада 3 елга бер тапкыр Шумбай фест халыкара курчак театрлары фестивале башланганда күзәтелә. Быел анда катнашырга Франция, Италиядән да килделәр. Нәрсә тәкъдим итәргә җыенганнарын Айгөл Бәдретдинова белеп кайтты. Добро пожаловать в Казань, дорогие гости! Театрдан йөзләп катнашучы менә шулай Петербург урамыннан җырлап, биеп, узап. Кем салкын булганга күрә, халык бик күп түгел, аның каравы курчакларга мондый костюмнардан бик җылы. Менә мәсәлән, фестивальнең төп герое Шумбай. Казан бик матур каршыланып, елда сакырган һаен без монда кунакка матур итеп ашкынып киләбез байрамга. Ой, Казан. Искиткеч каршы аласыз. Мин монда беренче тапкыр гына түгел инде, сөенеп киләм. Италиянең Де Филиппо Марионет театры режиссерлары фестивальгә җипләрдә бию спектаклен алып килгән. Алар менә шушындый курчаклар ярдәмендә бер сүз кулланмыйча мөгъҗиза күрсәтергә җыена. Күп төрле геройлар үз тарихы белән уртаклаша. Мәсәлән, ничек яхшы дус табырга, ничек авырлыклар алдында югалып калмаска. Франция, Беларусь, Хакасия, Карелия фестивальне оештыручы Киет курчак театры үзе дә 70ләп фестивальдә булып бөтен дөньядан Казанга иң-иңнәрен җыя. Шумбай фестның әләмен күтәрделәр, татар әкиятләре герое белән тамаша кылдылар. Шумбай ул бездә генә түгел икән. Италиядә Пульчинелло, Англиядә Панчо, Төркиядә мәсәлән Карагөз. Әлбәттә без окны карадан яхшыны яманнан аерга өйрәтәбез. Шул максаттан җыелалар да 19 спектакльнең 8-е олылар өчен Себердән кечкенә кеше тарихын чагылдырган шинельне алып килгәннәр. Необычно. Шул хәтле тирән һәм үзенчәлекле итеп күрсәттек ки, тамашачылар чыккач, бу бит безнең турында дип әйтәләр. Франция режиссеры исә тыныччыкка тышкан спектакльне рус теленә тәрҗемә иткән. Моннан 8 ел элек ул башкалабызда булган инде. Казанга килгәч, җитәкчелек һәм кешеләрнең театрга булган мөнәсәбәтен күрәсең. Мондый бинагыз булу ул бәхет, бу курчак театры дөньяда күргәннәрнең иң матурыдыр мөгаен. Шумбай фест 28 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Жюри спектакльләрне 8 номинациядә бәялый. Профессиональ тәнкыйтьчеләр арасында Казанның мәктәп укучылары да булыр дип көтелә. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Канавто увеличил выгоды на автомобили «Лада» до 205 тысяч рублей. Успейте обменять свой автомобиль и стать владельцем новой «Лада» от 4900 рублей в месяц. Канавто, Сибирский тракт 48. ОАО «Сетевая компания» предлагает присоединение к электрическим сетям через интернет. Зайдите на сайт gridcom-rt.ru и оставьте заявку в личном кабинете. gridcom-rt.ru. Удобно, быстро, надежно. Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. Нам доверилось более 160 тысяч пациентов. 555-1-555. В Казанском цирке 25 октября новое цирковое шоу «Виртуозы манежа».
Татарстанның халық артисты Виталий Агапов «Онытмагыз ялгыз әтиләрен» дигән программасы белән сәфәргә чыга. Җанын үзгәләп, онытмагыз ялгыз әтиләрен. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! 25-26 октябрьдә Акбарс Креш сарайында Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы ярышы. Керү ирекле. Көрәшчеләребез өчен җан атырга рәхим итегез. Без, ир-атлар, гадәттә машинабызны кадерләп кенә тотабыз. Аңа елына 86 мәртәбә диярлек бензин салабыз. Якынча 4 тапкыр майын алыштырып, елга 1 тапкыр төрле яклап, техник турышын тикшертәбез. Ә менә үзебез турында шулай кайгыртырга нигәдер онытабыз. Инфарктны кисәтеп була. Иң мөһиме, мәҗбүри медицина иминияты полисы буенча диспансерлаштыру узарга онытмыйк. Елның төп вакыйгасы. Иңеңнәр бер сәхнәдә. 24 ноябрь. Татар җыры Мәскәүдә. Филус Кахиров, Әнвәр Нургалиев, Ришат Төхвәтуллин, Элвин Грей, Казан егетләре, Айдар Галимов, Салават һәм башкалар. 9-нчы гала концерт. Дәүләт Кремль сарае. Билетлар заманча.ру сайтында һәм Кремль кассасында. 23-24 октябрь Тинчурин театры 86 сезонның беренче премьерасы Салават Әбүзәров әсәре буенча куелган хыялый лирик комедиясы. Билетлар сатуда. Яшь чикләве 12+. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Күптәннән яңа шкаф купе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил Майстера шалтыратыгыз. Данил сызык master.rf. Телефон 267 166. Яныц погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгыш. Бөгелмә баулы Азнакайда болытлы. Йом-төшемнәр булмый. 10 градус җылы. Төньяк чыгыш. Түбән Кам яшеллы Алабугада сүрән көн көтелә. Температура 10 градус. Төньякта. Актаныш, әгәр Җәмил-Зелевскийда болытлы, ләкин йом-төшемсез. 10 градус. Төньяк батыш. Орча, Кукмара, Балтачта йом-төшемнәр көтелми. 10 градуска кадәр җылы булачак. Көньяк батыш. Болгар, Бош, Прәлидә болытлы, температура 12 градус. Үзәктә, Чистай, Мамадыш, Әлмәттә синоптиклар болытлы көн вәгъдә итә. Җылылык 10 градус. Алда көннәрдә дә һава торышында әллә ни үзгәрешләр көтелми. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган Гиделикс ютелдән котылырга ярдәм итә. Бүтән гаилә өчен Гиделикс ютелне йомшартырга булыша һәм спазмнарны киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эчәргә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютел шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютел башка янамый. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Доктор Ост федераль шелтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиник табиблар ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана. Башкалабыз Казанда болытлы, ләкин явым-төшемсез. 10 градустан 12 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 81%. Җирнең магнит кыры тыныч түгел. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Юбилей, ош, никах кайда үткәрергә уйлыйсызмы? Тантана банкетлар залы сезне үзенә чакыра. Тулысынча хәләл меню, 130 кеше сыярлык мотор оппак заллар.
югары дәрәҗәдә хезмәт күрсәтү һәм башка уңайлыклар барлык кунакларның да күңеленә хуш килер. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын.